Mümkünde Tatar tilini Sulay Kamil bilgen kızlar yığılgan. Biz şuna şatlanıp gidip turabız. Bizde məlumat var. Biz soraşıp turabız. Koylarda kimler jingdi, kimler birinci sorabız bizim Tatarça bilemi deyip. Şiver mi deyip soramayız. Uzun mu deyip soramayız. Büyük mü deyip. Soruyuz Tatar tilini Kamil bilemi deyip. Mene şu şeyden bizne eng bir çıkan mesele, siz anlaysınız, sizge tağında kıyınarak ol, bizge karaganda da. Çünkü çiğit sebepte, çiğit yerde başka milletler arasında Tatar bulup yaşayıp tağında kıyınarak biz onu anlamına göre, şuna göre sizge bir katı verilmesine tırışabız. Şimdi eğer de bu yılda tügel bulup Tediriz devlet iken siz içinden de yeni şeyler bulacaksınız. Bunda bizim şeyimiz yok. Bizim için milletimizin şurada terli yerlerden, terli illerden, terli tübeklerden gidip yeni şeyler bulup iken kızlar bulup bizge de bir rahat, gururlu bul. Sizge milletimiz karab tura, bu kopsa sözler tügel. Çünkü gazetelerden nişek maturiyetter yazalarsa, bu getirgan sizler internetlerden nişek maturiyetter yazalar. Şundan da bu ningdiler bir şiverlik konkursuna tügül. Bütünce anlağız şiverliği anın hatınız bulgaç, hatınız da varsa şiverin arın. Birsin derip birsin çırp koyası yok, herkesin üzerinde şiver. Lakin bile şular arasında en eybetler arasında eybet bulasa kilebitir. Ama şu an kadar mısın da elbette sahneye çıkıp üzerinin milletinin garip gadetlerin Irak asırlardan kelgen bizning motor tradisiyalarimizni yamartu, onu yağdan halkka qaytara bilүү. Bular barsida nechik ilişkilerinde, yüzüzde nechik tutuda, nechik yılmayıda, nechik barsida mühim sahneye minegen güzde qarab turadi. Güzelde şu an göre bunda alay yarar deb, bulay yarar deb sıyır savgandagi adam bilan berib bo'lmaydi sahneye o. Anda yüzüne göre, anda yüzüne bir şuna göre de bir tanesi mühim, siz anlıyorsunuz. Enek yüzünden ülkeler, halk elbette siz indi pazarlığa hadi kilgenseniz, siz indi cingüşe şuna göre birikizde keyfinizi çırıp, ben indi ütelmedim deyip, onu fikir bilen yaşarak gerekmeyi. Şimdi üstüberinizin cingüşesi bulup kilgensiyken, bu indi sizge bir zor mertebe, halk kösetken mertebe deyip karar gerek. Epiyenigizin terbiye cingüşe, sizge yüzünüzge o can rahatlığı bilget diye şimdi bu fikirler. Şuna göre burununuz salındırıp, ben art karak kaldım, benim uzaklarda bir yerisi olmağız, yılmayıp, şart kümül bilen, Mene biz neydi deyip, yüzünüzü kuşatırga çalışırız. Mene şunu sizlerle sizge, bütün Tatar Organizasyonunun selamlarını tapşıram. Biz Lena Rafikovnaga bik rahmetli, şuşa beygini, şuşa körünüşünü halkımızga koytara algan için. Biz de indi bu bir neçe dap kürüt kergenden soň iktibar bilen korasak, şununda kiregey bir ikenini anladık da biz bunu küterip aldık. Hazır indi düşüresi yok, biz bunu savan toyları etine koyacak. Biz şunday zor beyler, zor masraflarda bıyılgısı jiňe çek kızlarımız, jiňe bulaşaklarımız bilip tursunlar. 10.000 kişi sıyışlı Kazan'ın en zor zalında ötkərge jyňabız. Allah bilsa, bu Kazan Arena sport sarayı. Anda 10.000 kişi sıyar. Benim ismim Ilina, bana 23 yaş. Ben Magnitogorsk şehrinden, Şilev ülkesinden geldim. Siz, benim ismim Zarine, bana 21 yaş. Ben tutum hem yaşadım Atnoşka деген ауылда. O Казачинский районга кіре, Красноярский крайдан. Мен да бірінші топқыр. Как бірінші топқыр и вообще Красноярский край представляют первый раз на этом конкурсе. Benim ismim Almira, bana 19 yaş. Ben Свердлов өлкәсеннән, Екатеринбург шәһәреннән. Исәнмесез, минем исемем Ләйсинә. Мин Киров өлкәсе, Нократ Урташин авылыннан килдем. Миңа 21 яшь. Мен Бурятиядан Улан-Удэ шәһәреннән. Хөснетдинова Мина Фатах кызы, миңа 21
еш. Әйдәгез. Исәнмесез, мин Әлмира Сагадеева, Новосибирск өлкәсеннән, Белектау авылынан, Жаный районынан. Хәерле көн. Мин Австриядән килдем, Вена шәһәреннән. Үзем Казанда тудым. Татарчаны танымыйсыңмы? Онытмыйм. Сен кем белән яшәсең? Безнең зур мирас оешмасы бар. Безнең Рива аба белән сөйләшәбез. Үзара да сөйләшәбез. Идә, тияни белән сөйләшәбез. Һәрберегезне дә чын күңелдән сәламлыйм. Минем исемем Диләрә. Мин Ульяновск өлкәсеннән, Ульяновск шәһәреннән килдем. Миңа 21 яшь. Мин Ульяновский педагогический университетында чит ил телләре укытучысына укыйм. 3нче курсны бетердем. Исәнмесез, дуслар. Мин Каримова Зиләрә булам. Литваның Висагинск шәһәреннән килдем. Казан федераль университетының журналистика факультетін бетердем. Әлеге вакытта Вильнюста маркетинг агентурасында эшлим. Барыгызны да сәламлыйм. Мин Татарстан кызы, исемем Гүзәл Габдрахманова. Тумышым Балтач районы Сосна авылыннан. Хәзерге вакытта Казанда икътисадчы булып эшлим. Медицина көллиятын укып беттем дә, хәзер менә яки эшкә урнашам, яки табиблыкка укырга кирәк. Шул. Казанда. Казанга киләсе елга. Оренбургда укырга кирип тырышырга да Казанга перевод күчерергә тырышам. Ординатурага. Мурзафарова Лидия Болтыргали кызы Омск шәһәреннән килде. Миңа 18 яшь. Исәнмесез, мин Сиринеева Разилә Наил кызы, Чувашская республикадан, Данлыклы Урмай авылыннан, Мишәт кызы. Мин Казанда, Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясында белем алам, этномузыколог. Татар халкыбызның җырларын, обрядларын, биюләрен һәм дә барлык җырларын изучать итәм. Исәнмесез, мин Алия Бекирова, килдем Кырымда. Кайсы татарлардан? Кырым татар. Кырым татарынан. Әтиң кем? Минем бабам Кырым татар, ве анам Казан татар үле. Әни Казан татары. Мин Пермь крае татар кызы, Борда авылыннан. Хәзер менә Казанда укыйм. Театр училищесында. Театр училищесында, әйе. Кем булып укыйсыз? Актер театры и кино. 1нче курс бетердем. Татар бүлегендә Әйе, татар бүлектә. Исәнмесез, минеке исемем Гүзәл. Миңа 21 яшь. Мин Мордовия республикасында тудым. 4 яшьтә күчтем Республика Карелияга. О, шулай ерак. Ерак. Нәрсә булды анда? Карелия, родители переехали. Да. Әти, әни күчтем. Исәнмесез, минем исемем Чулпан, миңа 17 яшь. Мен Башкортстан Республикасыннан, Балтач районынан. Минем исемем Забирова Дилә. Мин Казан кызы. Әлеге бәйгедә Мәскәүдән яклыйм. Үзем тамырларым белән Татарстан Республикасының Апас районыннан булам. Балачагым, үсмер чагым Казанда үтте. Исәнмесез, минем исемем Айгөл, миңа 23 яшь. Мин Казанга, Санкт-Петербург шәһәреннән килдем. Быел мин Санкт-Петербург хәрби медицина академиясын тәмамладым. Һәм инде хәзерге вакытта мин ординатура абитуриенты. Исәнмесез, хәерле көн. Минем исемем Алина Нигъмәтуллина, миңа 23 яшь. Мин Ленинград өлкәсен тәкъдим итәм. Тумышым белән Азнакай районыннан Татарстаннан. Исәнмесез, кадерле дуслар. Мин Эльза Айрат кызы Габдрахманова, миңа 24 яшь. Мин Мәскәү өлкәсеннән. Шуңа күрә татар кызы бәйгесендә Мәскәү өлкәсе исеменнән катнашам. Мәскәүдә мин Россия дәүләт социаль университетын тәмамладым, факультет журналистикасын бетердем. Хәзерге вакытта профессия буенча эшләмим. Мин Мәскәүдә 6нчы ел инде группа компания Рольф компаниясында Toyota машиналарын сату белән шөгыльләнәм. Сезне халыкара бәйгеләр дирекциясе менән Нәтән котлыйбыз. Здравствуйте, дорогие наши девушки, дорогие наши участницы. Действительно, очень рады сегодня вас всех здесь видеть и рады тому, что нас уже на сегодняшний день так много и из стольких многих регионов и уже зарубежных стран приехали сегодня на конкурс наши участницы.
Действительно, проект с каждым годом становится все популярнее и популярнее. Проекту уже 8 лет. И за эти годы семья Татар-Козы стала достаточно большой, дружной. И я думаю, что ни для кого не секрет, что здесь принципы этого конкурса абсолютно отличаются от всех остальных конкурсов красоты и так далее. Потому что здесь нет нездоровой конкуренции, здесь мы все становимся очень хорошими друзьями. И главный принцип, наверное, такой семейственности заключается в том, что мы все друг о друге очень заботимся. У нас всегда открыты сердца навстречу друг другу. Вот это добросердечие, забота, внимание, трудолюбие и старание – это, наверное, главные качества, которые мы ждем и от вас. Пользуясь случаем, от имени всех сегодняшних участниц, я хочу поблагодарить Всемирный конгресс татар за предоставленную возможность приехать на полуфинал в столицу Татарстана, город Казань. И, конечно же, в первую очередь Ренат Зинович Закиров, потому что именно он... Это я буду. Да. Поддержал этот проект и помогал ему развиваться. И именно он помог достичь этому конкурсу вот такой вот высоты. На сегодняшний день конкурс считается у нас уже международным.